Мөнәсәбәт уңай. Татар телен белсән, шуңа өстәп инглиз телен белсән, русча саран болай да бар инде. Бездә, безнең халыкта, Рәсәйдә яшәгән татарларда дип әйтим инде, рәхәтләнеп йөрергә була. Теләсә кем белән аралашырга була, бер телен җитмәсә икенчесе килеп кушыла дигәндәй, татар теле белән дә хәйран гына аңлашып, аралашып була дигән фикергә килеп кайттым һәм татар дигәч, кардәш дип бик уңай карыйлар төрекләр үзләре дә һәм башка төрки халыкларда. Анда бар инде җитәрлек теге СНГ илләре дип әйтик инде. Шул илләрдән килүчеләр дә, эшләргә килүчеләр инде әлбәттә. Шуңа ул яктан бик каядыр чит җиргә килеп эләккән кебек, андый хис булмады бөтенләй дә. Бик кунакчыл гына, бик матур гына каршы алдылар. Аралашкан кешеләр дә хәйран булды. Менә чагыштыруларга килгәндә, төрекләр белән әйтик, безнең нинди охшашлыклар бар? Һәм нәрсәдә безнең бергәлек? Охшашлыклар бар дип әйтмәс идем. Барыбер дә безнең аерым төрле тарихлы, аерым юнәлештәге халыклар икәне сизелеп тора. Төрле юллар белән үсеп килгән дип әйтим инде. Төрекләрнең аерымлыгы нәрсәдә? Алар үз дәүләтләре белән яшиләр. Нәкъ менә Төркия буларак, төрек дәүләте буларак дип әйтим инде. Шуңа күрә аларның үз-үзләренең тотышлары да башка. Һәм барыбер дә игътибар итмичә булмый, алар күпкә ачык күңелле һәм яктырак халык. Алар гел елмаеп торалар. Елмаюларын бердә кызганмыйлар дип әйтим инде. Һәм миңа калса бу каядыр теге кунакханәгә килгәч, бу кеше килгән инде, бу безнең кунак инде, бу акчасын түләгән дип мәҗбүридән елмаю гына түгел, ул елмаюлар һәм аралашулар, бигрәк тә балаларга карата җылы мөнәсәбәт, ул инде аэропорттан ук башланды. Гадәттә бит инде менә ул ишек буен саклаучылар, таможнядагылар һәм башкалар, алар бик кырыс кына карап утыралар бит инде безнең яклар булса. Тегендә ничектер менә бик җылы карыйлар. Ансына миңа бер 2-3 көн ияләшергә кирәк булды, дөресен генә әйткәндә. Барыбер дә ниндидер кире ягын уйлыйсың һаманда. Нәрсә кирәк икән моңа? Астыртын елмаю түгел микән дип? Шулай дип уйлап куясың. Мен аның турында сөйләгәннәр бар иде. Дөрестән дә ачык икән, безнең илдәге халык белән чагыштырганда, татарлар гына түгел, гомумән менә Рәсәйдә яшәүчеләр белән чагыштырганда, белмим нәрсәгә бәйледер ул. Кояшка бәйле. Кояшка бәйледер инде ахрысы. Чөнки кояшның файдасы барыбер дә сизелде. Дөрестән дә кәефне күтәрә икән һәм дөрестән дә тик торганнан гына әйтмиләр икән, безгә D витамины җитеп бетми ахрысы дип инде. Чөнки үз-үземнең теге хис итүгә килгәндә дә хәйран җиңеләеп кайттым дип әйтсәм. Менә аларда булган сыйфатларның кайсысын үзебезгә сеңдерер идең? Аларга хас сыйфатларны мин алай бик күреп бетерә алмадым. Менә шунысын гына әйтә алам. Кире кайткан вакытта безне бүтәнрәк юл белән алып бардылар. Кунакханәләрдән берничә кунакханәгә кердек. Шуп аунап яткан урыннар бик күп. Туристлар күп булу белән дә бәйледер инде ул, әлбәттә. Ләкин Казан, Болгар тирәләрен чагыштырсаң, безгә дә йөзләрчә мең турист килә. Ел саен җәйге сезоннарда бездә бердә андый тәртипсезлеккә юл куймыйлар дип әйтүем инде. Һәм Анталия тирәләрен Казаннан ул кадәр үк еракка киткән зур шәһәрләр дип әйтмәс идем. Өлгермиләр дип әйтергә инде. Ләкин менә ул ягы бар. Ниндидер теге ташландыклык ба дип әйтим, игътибарсызлыкмы сизелә. Шуңа күрә бездән алып куя торган сыйфатлар күбрәк дип күрдем әле үземчә. Димәк, үз милләтең өчен горурлык тагын да арта төште. Әлбәттә, мин Казанга менә кайткан вакытта барыбер икенче күз белән карыйсың. Бездә юл кырыенда ялгыш кына үсеп утырган шүпләр, нәрсәләр, бигрәк тә шәһәр тирәсендә аның шикелле әйбер күренмәя. Тегендә анда инде җирдә шундый гына аның теге ком, таш, шуның шикелле әйбердер аңа инде теге хуҗасы булса да аңа ул җир кирәкми бер караганда. Ләкин менә бездә тәртип күбрәк дөрестән дә. Юлчы кайда да юлчы инде ул. Ул кая барса да үзе азык таба, ризык таба һәм ни генә дисәк тә ул материал булмаган җирләр булмаган җирләрдә йөрми. Ул аунап яткан чүптән дә зур итеп, матур итеп репортаж ясый ала дип әйтер идем мен бу синең турында. Тарих. Чыннан да тарихлары зур, әйме? Һәм көчле итеп күрсәтә беләләр. Дөрестән дә шулай. Менә ул тарихтан гына да түгел инде. Алар үзләренә якын булган әйберне ничектер күтәрә беләләр. Менә шул ук Великолепный век дигән сериалны бөтен кеше белә инде, әйме? Менә анда ул бит инде тик торганнан килеп чыккан образлар түгел. Менә ул Сөләйманнар, тагын кем Солтан әле ул? Вәлидә Султаннар, әллә кемнәр шунда. Менә ул сериалның ул тарихи персонажларының исемнәре нинди генә кибетләргә кушылмаган анда. Ул менә Казанда атлаган саен Сөембикә кибете булган шикелле дип әйтәм инде мин. Яки анда Кулгали исемле берәр төрле китап сата торган йортлар, аларында атлаган саен. Алар шуның кадәр менә үзләренең тарихларын, шул тарихта табылган шәхесләрен гел каяда булса күтәреп куярга җаен эзләп кенә торалар. Һәм кабатланудан бер дә курыкмыйлар. Аны күпме тукып торсаң да бик таманга туры килә. Менә безгә менә шул җитеп бетми кебек тоелмадымы сиңа? Җитеп бетми дип уйлыйм мин, чөнки без яшәгән кунакханәне дә карадым. Топкапы дигән Стамбулда торган менә шул Султанның
хан сарайы формасында ясалган ул бер караганда аның кадәр манаралар, аның кадәр бизәк, анда 3 тиенгә дә хаҗат түгел килгән туристларга, ләкин алар бит аны ничәшәр метр итеп күтәреп эшләп куйганнар. Ул бит инде күпмедер дәрәҗәдә менә шул үзеңнең Стамбулда торган мәдәни, тарихи мирасыңны тагын менә монда да булсын кеше күрсен дип шунда эшләү. Ул бит тарихыңа карата мөнәсәбәт Һәм хөрмәт дигән сүз. Аны бит әле нәкъ та шуның копиясе итеп, күчермәсе итеп эшләп куйганнар. Һәр бизәген бизәккә безнең илдә булырга мөмкин, хәтта чын-чынлап берәр мәчетнең реставрациясенә яки чиркәүнең реставрациясенә тотынган вакытта да әйдә ярар дип берәр тактасын яңага алыштырып кую яки арзангарак эшләү очраклары булганы бар. Инде хәзер булмаса да элегрәк андый очраклар күп сөйләнде инде аның турында. Ә монда бит әле ул теге реставрация түгел, кеше кунакхана эшли, ләкин шунда да менә шул күчермәләрне ничек тә булса матур итеп үз урынына куя һәм аның өстенә язып куя. Менә бу фонтан, шунда торган, шушы менә хан сараена кергән вакытта капка төбендә булган. Шулай анда су өләшкәннәр, ширбәт өләшкәннәр дип бөтен тарихы шунда язып куйган, күрә белгән һәм укый белгән кешегә. Популярлаштыру дигәндә, чыннан да алар үзләренең менә шушы милләтләренең горурлыгы булган менә шушындай объектларны алар популярлаштыра беләләр һәм әйтергә кирәк, аларның әлемнәре, флаглары бөтен җирдә, аны онытырга мөмкин түгел. Безнең менә татарның ул бәлки тыйнаклыгына бәйле микән, ул ничек уйлыйсың? Әллә без шул кадәр оешмаган микән, белмим инде, бәлки без ничектер битарафрак микән менә бу мәсьәләдә? Битараф һәм оешмаган дип әйтмәс идем. Битарафлык күпмедер дәрәҗәдә бар инде ул, ләкин безнең менә бер кимчелек тә түгел инде, бер өлеше бар тарихның, без үз дәүләтчелегебез белән яшәмибез бүгенге көндә. Без Казан ханлыгы түгел, без Рәсәй составында яшәүче халык һәм нәрсә дисәң дә, барыбер дә без шушы дәүләт эшенә керә барабыз, ассимиляция дигән процесс бара һәм ничектер бер урталыкка килә барабыз. Әтегендә ул әлемнәр кую, үз тарихыңны күтәреп чыгар, ул менә нәкъ та шул дәүләтчелек булу белән дә бәйле дип исәплим мин. Ләкин шуңа да карамастан без татар дип күкрәгебезне киереп горур атлыйбыз, горур ярыйбыз һәм уялмыйбыз әйтергә, без татар икәнлегебезне кая барсак та. Кая барсак та, әлбәттә, безне бик яхшы беләләр. Мин аңлап торадым, татар дигәч, бөтенләй менә теге яктырып китәләр шунда. Ничектер мөнәсәбәт сизелә дөрестән дә. Әле без теге мине күргәч генә түгел, татар дигәч инде ул. Башта сәерсенеп карыйлар. Менә анысы турында соңрак рекламага бүленеп алыйк, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Юлчыбыз да бүген кунакта, Альберт.